Kale aleyhissalatu vesselam, şulay Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Evsaku gural imanil muvalatu fillahi vel muadatu fillahi vel hubbu fillahi vel buğdu fillahi azze ve cel. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. İmanın en zor beylenişi imanның en zor ve en нык бәйләнеше булып тора, ул да булса Аллаһ ризалыгы өчен кемне дә булса якын итү, Аллаһ ризалыгы өчен ерагаю, дошманлашу, Аллаһ ризалыгы өчен ярату, Аллаһ ризалыгы өчен күрә алмау, нәфрәтләнү. Аллаһ ризалыгы өчен ярату һәм яратмау, күрә алмау, бу сүзләрнең мәгънәсе кайчан син кемне дә булса аны кемне дә булса яратасың, ни өчен? Аның тәкъвалыгы өчен, аның диндар булганы өчен, Аллаһка гыйбадәт кылганы өчен. Һәм шулай кемне дә булса син күрә алмыйсың, ни өчен? Аның гөнаһлары өчен, аның Аллаһтан ерак булганы өчен, Аллаһны һәм аның илчесенең, Аллаһның һәм илчесенең әмерләрен калдырганы өчен.